якыннарым арасында. Алар иң үрнәк гаилә иделәр. Олег урыс булса да, сеңлебезне яратканга, әти-әнине хөрмәт иткәнгә, безнең барча туган тамашаның күңелен тиз яулады. Матур итеп сөйләшә, инсафлы, гаилә мәҗлесләрен күңелле алып бара, ул кайтканда өйгә бәйрәм төсе керә иде. Артыгын эчми, икешәр эштә эшли, гаиләсе өчен җанын бирергә әзер. Әти башта иң яраткан кеше кызын урыска бирергә риза түгел иде. Соңрак аның татарга барган бездән калган 5 кыздан күпкә бәхетлерәк, мулрак яшәве аның фикерен үзгәртте. Әти Олегны бик хөрмәт итте. Сеңлебез өчен шатланып бетә алмады. Кияү заводта эшләде, читтән торып укыды, югары белемле программист булды. Заводта өметле белгечне тиз күреп алдылар. Башта бүлек мөдире, аннан директор урынбасары, соңрак үз предприятиесенең җитәкчесенә әверелде. Эше никадәр күп булса да, нинди тыгыз чакта мөрәҗәгать итсәк тә, туганнарыбыз сүзен аяк астына салмады. Сеңлебез коммерция көллиятын тамамлау белән яуга чыкты, бер көндә эшләмәде. Игезәк куллар тапты да өйдә утырды. Эш эзләп азапланмады. Олег акча таба белде. Зәйнәпне дә, улларын да байлыкка кинәндереп яшәтте. Яхшы киемнән, кыйммәтле ризыктан, ерак илләргә, диңгезләргә сәяхәттән үзмәде. Бу гамәлләре берсе дә ясалма түгел, чын йөрәктән эшләнә. Олег хатынын да, улларын да үлеп яратып, һәрчак алар өчен дип янды. Сеңлебез кунак кабул итәргә, кеше көйләргә бик яратмады. Ярдәм итәргә дә атлыгып тормады. Киресенчә, Олег тормышларын яхшырткан саен ул бездән читләшә, җиксенә барды. Олегның дусларына, яңа танышларына үзен татар дип әйтмәде. Исемен дә Зоя дип үзгәртте. Авыл мәктәбендә түгел, шәһәр мәктәбендә укыдым дип, үзенең татарлыгын гел яшерә килде. Балаларына мәктәптә әни татар дип әйтмәгез, дип милләтеннән ваз кичте. Әти-әнием урыс дияр иде, барча туганнары татар бит, беленер дигәндер. Хәзер дә телефоннан татарча эндәшүем ачуын чыгара аның. Мин эштә, татарча сөйләшә алмыйм, дип куя. Татарча сүзгә дә русча гына җавап бирә. Олегның монда гаебе бар димәс идем. Ул бер кайчан да кешене милләтенә карап аермады. Авылданмы, шәһәрдәнме, аңа барыбер, кешесе генә яхшы булсын. Аларга кунак килгән чакта туры килсәк, сеңлем безне кече бүлмәгә кертеп утыртырга, табынга чакырмаска тырыша иде. Моны күреп Олегның җен ачуы чыга. Туганнарың бит алар, ник шул кадәр сөймисең син аларны? Үзең дә авылда туып үскәнсең бит, син дә балачактан мода йортында киенмәгән, аларның кыяфәте түгел, синең кыланмышың гайрәтне чигерә, дип сүрәп алып диярлек безне өстәл янына утырта, сыйлый, көлдерә иде. Зәйнәп никтер, Олег өйдә булмаганда чәй дә куймый, юньләп сөйләшми дә, килмәс борын «Кунмыйсыздыр бит», дип сорый иде. Олегның киң күңеллелеген әтиебез холкына ошатып, аны якын иттек. Тик сеңелкәш безнең ире белән аралашуыбызны яратмады. Ярдәм итү хәленнән килгән чакта да «Юк, аптыратып йөрмәгез, булдырып булмас», дия иде. Берсендә без уртанчы апаның йомышы белән килдек. Зәйнәп безне «Тагын килдегезме инде?» дигән чырай белән каршы алды. Югыйсә, сеңелнең холкын белеп, ярты елга бер генә кирип чыккалы идек үзләренә. Гызырыбызны ишек төбендә үк сөйләтте. Парикмахерга йөгерәм, вакытым юк. Олег чит илдә ул, аннан ул берничек тә булыша алмас иде, дип безне чыгарып җибәргәнен хәтерлим. Подъездда Олег каршыбызга очрады. Нинди чит ил, китмәдем бер кайда. Ну, бу Зәйнәпне, конечно, булышам. Бер авырлыгы да юк минем өчен сезнең йомышның, дип шул ук көнне мәсьәләбезгә чишелеш тапты. Кайчак без Зәйнәпнең кирелегенә,
капризларына карап, ничек түзә икән бу Олег дип уйлый идек. Үземнең дә ничә тапкыр: "Сеңлем, тиккә юкка иреңнең җилеген корытма, сиңа бәхетнең иң олысы эләкте, кадерен бел, үзең генә калсаң, беркемгә кирәгең булмаячак" дип әйткәнем булды. Хатынының һәр көнен бәйрәм итәргә тырышты Олег. Сәбәпсез генә чәчәкләр бүләк итте. Алка йөзекләрне барган бер командировкасыннан алып кайтты. Киткән җиреннән шалтыратып хәл белеп, игътибарыннан аермады. Зоясы гына барыбер риза түгел иде. Юрий кылана ул. Йөридер әле рәхәтләнеп. Шуңа гөнаһын юарга ала миңа бүләкләр, дип гаеп тапты. Ризык әзерләргә дә яратмады. Зачем портить руки, когда можем себе позволить заказать, дип әзер ашауына китертте. Авылда барыбыз бергә җыелгач, табын артында бәлеш, эчпочмакларны шул кадәр яратып ашаган кияүбезне: "Это вся татарская еда для быдла, слишком калорийна, бесполезная и жирная", дип тарткалый, рәхәтләнеп сыйланырга бирми иде. Ярый, уллары, аталары тәрбиясендә үстеләр. Икесендә дә Олег холкы. Аның зихене икесе дә кешегә якты чырайлы, киң күңелле. Балалар үскәч, өйдә ятып арган Зәйнәп ниһаять эшкә чыкты. Хәзер эштән арып кайтып иренә бәйләнеп ятмас, зәһәрләнмәс дип фаразладык. Бер килүемдә Олег кухняда пешеренеп йөри. Зәйнәп күренми. Зоя кая дигәнгә Олег берни әйтмәде. Йокы бүлмәсенә баш белән ишарә генә ясады. Күзләре моңсу, дымлы иделәр. Зоя Зәйнәп исә тупыл исерек йоклап ята иде. Ул эшләгән конторада эчү мәҗлесләре алга таба да еш күренеш алды. Олег күпме таләп итсә дә Зәйнәп эшеннән китмәде. Аңа матур киенеп, хәмерле мәҗлесләрнең түрендә ясанып, буянып, күз күрке, игътибар үзәге булып утыру ошый иде. Гәрчә бар дуслары аның белән Олег хатыны булганга, зур түрәнең дәрәҗәсенә кызыгып кына аралаштылар. Кайберләре түрә җимешен тешләп карарга да җөрьәт итте. Зәйнәпнең сөяркәсе пәйда булды. Олег белән көннән-көн мөнәсәбәтләре катлаулана башлады. Чөнки сеңлебез сөяркәсе янына тәүлекнең теләсә ни сәгатендә чыгып китә, Олегны бөтенләй сонга сукмый башлады. Нинди улы йөрәкле итеп тәрбияләгән икән Олегны әнисе. Сукмады, кыйнамады, сөйләшеп карады. Файдасы булмады. Ксения Викторовна кудагыебыз авылга әти-әниебез янына кайткач, "Сез шул кадәр күңелгә якын кешеләр, үз туганнарым кебек күрәм сезне. Тик Зоя никтер мине бөтенләй хөрмәт итми. Ничә ел күңелен йомшартырга тырышам, балаларны карашам, булышырга, якынайырга телим. Тик юк. Ник кырыс икән ул шул кадәр", дип күңелен ачкан иде безгә. Гаепләп әйтмәде ул бу сүзләрне. Яратып үстергән улының гаиләсендә җимергеч җилләр уйный башлавын, килененең тискәре якка тәгәрәп, Олегны да, балаларын да бәхетсезлек чоңгылына этәруен сизеп сыкрады аның йөрәге. Зәйнәп бөтенләй җиңләеп, үз-үзен югалтып йөргән моментта да урыс кодагый бездән ваз кичмәде. Каникулларында балаларны авылга алып кайтып, татар әби-бабасы белән аралаштырды. Татар теле ана телегез, туганнарыгыз белән татарча сөйләшегез, ике телне дә хөрмәт итегез, дип өйрәтте ул оныкларын. Тәрбиясе нәтиҗәле булды. Малайлар икесе дә безнең белән татарча аралашалар, яхшы укыйлар, әби-бабаларын хөрмәт итәләр. Олегның үзенә, аның әнисенә дә шуның өчен без рәхмәтле. Сеңлебезне барыбыз да аңга кайтарырга тырыштык. Булмады. Зәйнәп йорты, ире, балалары барында онытты. Өенә кием алыштырырга гына кергәләде. Уллары тулысынча ире белән кайнанасы карамагында калдылар. Зәйнәп йөргән кешесен хатыныннан аерды. Ирнең ике баласы атасыз калды.
хатыны нерв шире белән психик авырулар клиникасына эләкте. Бер гаепсез шит гаиләне пран-зоран җимерде сеңлебез. Үзе шул кешегә кияүгә бармады. Хәерче бит ул. Мин акчасыз кеше белән тора алмыйм. Миңа комфорт кирәк, диде. Тегесен кире өенә кертмәделәр. Еллар буе шит хатын кубызына биеп, аналарын ширгә сабыштырган өчен балалары оннан ваз кичтеләр. Ул ир соңрак эчүгә сабышты. Сеңлебез исә үз галәмәтләрен Олег гафу итәр дә элеккечә яши башлар дип уйлаган иде, алай булмады. Олег бар булган малын, фатирын калдырып, әнисенә чыгып китте. Балалар да ризык әзерләп, үй эшен тикшереп, йорт машакаты белән вакланып, азапланмаган, көндә туган көннәрдә, корпоратив бәйрәмнәрдә ышкалап йөргән күбәләк әниләре белән яшәргә теләмәделәр. Аталары артыннан үз теләкләре белән әбиләре йортына күчтеләр. Зәйнәптән ник бер үкенү, үзен гаепләп хафалану сүзе чыксын. Ну и ладно, нашим легче. Он отец, вот пусть и нянчится, диде. Олег киткәч, булган акчаларын бик тиз тотып бетерде. Алтын көмешләрен ломбардларда юкка чыгарды. Бер хезмәт хакы аңа бер атнага да җитми иде. Ә киенәсе килә, тәмле ашарга өйрәнгән. Ресторан, клубларда йөрү өчен чамасыз акча кирәк. Туганнарын искә төшерде. Булдыра алганнар биргәләделәр. Ашарыма да юк, Олег акча бирми. Мин иркен яшәргә күнеккән. Сезгә күпме ярдәм иттем. Хәзер сезнең чират, дип барчабызны биетте. Безгә Зәйнәптән бер ярдәм булмаганын, барында Олег эшләгәнен белсәк тә, туган бит дип жәлләп акчалата булыштык. Зәйнәп хәтта авылга кайтып, әти белән әнинең пенсия акчасын кымтырыклады. Аларны кызгандырып, жәлләтеп, җыйган кадәр акчаларын алып киткәч, сарпатлап тотты дисезме? Шулай итмени. Тун алып киде. Матур яшәргә өйрәнгән Зояның хәерче Зоя буласы килмәде. Олегтан да акча таләп итте, оялмады. Без оялдык аның өчен, ул юк. Аннан төрле банклардан иренең атаклы исемен файдаланып, бер-бер артлы кредит судылар алды. Түләргә хәленнән килмәгәч, кабат бурычка керде. Бер бурычын каплыйм дип, икенчесен алды. Йортын сатты. Ул гына җитмәде. 3 бүлмәле фатирын икелегә алыштырды. Банклар кыса, утырту белән куркыта башлагач, анысын да сатты. Инде менә бүгенге көндә бер әбинең иске йортында бер бүлмәгә акча түләп яши. Дуслары да юк, сөйәркәсе дә юк. Запрослар зур. Бай да булсын, түрә дә булсын. Ә андыйлар сөйәркә итеп 40-ны узган ярлы хатыннарны түгел, дәрте ташып торган яшь кызларны сайлый. Кеше өстендә торгач, балалары да кайта алмый янына. Туган шәһәрләренә кайткан чакта да ешрак аталарына йылышалар. Әниләре белән күрешү берәр кафеда гына уза. Безнең белән Зәйнәп туган бик аралашмый. Без дә атлыгып тормыйбыз. Нинди матур башланган тормышының кадерен белмәүнең нәтиҗәсен татуын аңлыйбыз. Олег өйләнде. Кадерен белә, хөрмәт итә торган хатын белән яңа тормыш корды. Инде уртак уллары бар. Сеңлебезгә карата яратуы зур булгандыр. Кешелекле, намуслы булуы да билгеле. Сутлашып, мал бүлеп тә йөрмәде. Кызгышмады, талашмады. Күчемле, күчемсез милекне Зәйнәпкә калдырып киткән иде дә. Тик ул милектән берни дә калмады. Олег тормышын өр-яңадан корды. Шәһәр читендә йорт салды, балаларын да фатирлы итте. Элекке кияүбез нәкъ элеккечә эшли, тырыша, улларына да ярдәм итә. Безнең белән дә араны өзми. Еш булмаса да күрешәбез. Безгә карата ул элеккечә ягымлы, дустана мөнәсәбәттә. Аның авыз ачып, сеңлебез турында бер кәлимә начар сүз әйткәне юк. Безнең өчен ул шул ук ягымлы, кунакчыл, ярдәмчел урыс кияү булып калды. Менә шундый кысса.